Тура эфирдәштә без 295-92 WhatsApp андырлардан карамакта 297-240-24 бүген бездә кунакта Башкор дәүләт курсак театры актерлары, артистлары Рәйлә Газатуллина һәм Вадим Габидуллин. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Мин буны әле ошай итеп бармакта күрһәтеп бултырып сак тура эфирга сап китмәде. Күмен алганда бармактар, улар нисек булырга тиеш? Буна минем бармактарым курсак уйнарга яраймы, ярамаймы ул? Ярай. Нисек? Бүтән дәүрәте була әйткәндәй, был әйткәндәй билдәһез булган бер курсактарның сәламләве дип әйтәм. Рокерлар ошла дип әйтәләр, ә курсак театры артистлары ошла әйтәләр. Ни өчен? Чөнки безнең иң билдәле курсактар барлыкка килгән Петрушка курсагыннан бу килгән. Петрушечный тип курсактар яки перчаточный тидәрне. Алар ошла итеп килә шунда. Башы килә, ике кулы, һәм ул менә шәйтеп сәпәкә әйтә белә. Монда минеке бик сәпәкә әйтергә уйл. Яраймы? Ярай, әгәр дә көндә катканмы бармактарым? Көндә шөгыльләнәләр. Килеп сыгыса. Кызлар, егетләр, ниһаять хәер күрсәтсәгез яңа бинага Алла бирһәт әйтә. Киноларда күрсәтсәгез мәле ул Рәйлә Тинар. Без Ноябрь айында күрсәтәбез. 23 декабрь менә быел без Щелкунчик исемле тамашабыз менән асып ебәрәбез. Матурмы бинагыз, шуны әйтегез. Әле барып күргән юк. Мин күрдем. Мин күрдем, искиткес, зур. Унда элекке бинанан асымда килмә берни белә калма. Мин адашып беттем. Кайда? Шайтып гына искә генә калып, бунда элек ултыра торгайнык. Буна шулай. Ой, юк, буны булай дип генә аптырашып, исебез китеп каранык. Минең һәр вакытта харагым килә. Буны ярар мин аңлайым. Катын кызларның Аманда курсак уйнаган. Вадим, ир кешеләр курсак уйнаймы ни? Дип харагым килә. Мин үдем драма актеры булып, драма режиссеры булып, мин бер үземдә курсак театрында артист булып йөрүемдә уйламаган идем. Шуннан бер вакыт курсак театры артистлары гастрольгә килделәр Буздак районына. Ана шунда улар миңа әйдә безгә шундай әйбәт егетләр кирәк, шулай дип. Шуннан шылтыраш созваниваться иттем дә. Шуннан һоң барып кирдем. Хәзер урынлаштым. Шуннан һоң китте минең ис киткес. Скажем так, служение театра дигәндәй. Не, мин аны нык яраттым. Ул ниндидер бер башкортча нисек әйтелә, тылсымлы дөнья. Астан шулаймы? Астан шулай, потому что чөнки не шулай айтам. Без менә драма артисты, ул бит үзе генә рольдә яһай. Ә без үзебезгә килештереп рольді, характерді, аны еще оңынан курсакка ебәрергә кирәк. Без тура эфирдәштә без һеҙгә ебәрәбез. Телефон һандарын 295-92 WhatsApp һандары 297-240-24. Бүген бездә кунакта Башкор дәүләт курсак театры актерлары, артистлары Вадим Габидуллин һәм Рәйлә Газатуллина хәзер бар икән. Мотлак шылтыратыгыз, хөрмәтле дуслар. Курсак театрына һуңгы тапкыр касан бардыгыз? Һәм гомумән барганыгыз бармы? Әгәр дә барганыгыз юк икән, миңа охшап бармай калмагыз. Чөнки мин гомеремдә дә курсак театрында булганым юк. Чөнки менә шунда кызыклы гомеремдә дә күргәнем юк курсак театрында. Бу сынлап та кызыклы хәбәр нәмәгә менә кемде осратмай мин. Бөтен әйтә. Курсак театрында эшләйһең. Мин әйтәм, мин бит бер тапкырда булганым юк ди. Аякта баскан. Мин дусларым вообще. Миңа шулай итеп әйттеләр, бит мин кайсы сакта кешене үден оятка калдыргым килә, әмма ләкин ул эшләмәгән. Мин барганым юк курсак. Минем күргем килә курсак театрын. Бына ни өчен русча әйтмәшләй кешеләрнең ограниченное мышление, курсак театры тик балалар өчен генә. Менә мәсәлән безнең яңрак күп кенә яңрак кына түгел. Күп кенә безнең спектакльләребез балалар өчен булһа ла, унда ата-әсәләр өчен дә фикер бар. Шулай ук менә безнең Мостай Кәрим якын офык дигән спектакльбез бар. Бына дигән өлкәннәр өчен. Шулай ук 1001 төн,
өлкәндәр өсөн рәхәтләнеп балалар мәктәптәре килә, хихи ха-ха гына ултырып, унда шундай Төрле возрастный категорияларда Нисек спектакльләр өлкәндәр бар. өсөн айрым спектакльләр юк. Бына киске спектакльләр. Мин барыр идем. Менә киске спектакльдәр шуга әйтәм бит. Мостай Кәрим, Мең дә бер төн, шунан Алар какое-то время выпадать итеп калдылар. Хәзер ул восстанавливается Әйе, дип. менә монда шул театр ремонтта булган сәбәпле, бәлки шуга төшеп нитеп баралар, әмма Мостай Кәримде без елда уның туган көненә уйнап барабыз. Дилбәр Бәхтиева дигән тамашачыбыз язган вопрос Ләрәйли итеп рәйләһәгә һорау. Курсак театр актрисаһы буларак, һинең үзеңнең йортыңда курсактарың күпме дип сорагандыр. Яки өйдән эштән нигә алып кайтмыйсыз? Эштән алып кайтмайбыз. Бына үземнең курсактарым шул студент сактарынан торып калган бар, улары ла ата-әсә йортында, үземнең өемдә, мин янәһе не хочу захламлять, дип просто әйтәләрме шулай. Онда инде балалар, малаемның уенсыктары дөнья тулган, шуга юк. Кызлар, егетләр, буны һез быел ниһаять күрсәһегез яңа бинага, шулай да инде ниһаять хәзер 2 ел яшәһегезме? 2 ел дигәндә бунда йөрисез, шулай бит. Дөресме әйткәндә, шулай бит? Дөрес. Әйе. Хагындыгызмы шигезде? Үзегезнең бинагызды, үзегезнең сәхнәгезде. Бик нык хагындык. Әйе. Көтеп ал. Мин ерак түгел генә яшәйм театрдан. Әмма шулай булса да онда барганым юк. Мин аны эргәнәһеннән үтеп кенә китәм. Каждый раз карап, касан асла. Бүген шул нәмә эшләнгән. Бүген шул нәмә эшләнгән дип һәр вакыт карап йөрим инде. Вадим, һез нинди рольләр башкарагыз? Нинди курсактарымнан нинди рольләр уйнайсыз? Мана Мостай Кәримдә алганда, мин унда Мостай Кәримде уйнайм. Оның Үсмер сагын, һәм олы сагын. Олы сагын. Һез нинди рольләр уйнайсыз? Мин менә Мостайдан шулай әйтеп китәм, Рауза ролен уйнайм һәм Әсхәтте. Минең ни өчен шундай һорау биргем килә, бирәм. Моны курсак театр актерлары, улар бит тавышларын үзгәртеп сөйләшә шулай да инде. Буны һез Мостай Кәрим булып ничек сөйләшәһегез, Вадим? Кешеһеме? Ничек сөйләшәһегез? Онда бына Яңарак апрель айында сыгардык Мәңге был 345-нче дигән спектакль был бер харык тураһында һәм бына мин унда харык 345-нче харыкта уйнайм һәм Вадим унда минең атаемды уйнай. Бына 345-нче харык ничек сөйләшә ул? Мин унда ничек сөйләшәм? Бына кешеләр, улар менә 10-нчы, 25-нче харыкта йоклап калалар. Мин нисек мин? Нигә мине берәһе лә күрмәй? Бына шулай сөйләшәм. Вадим, һез бына 345-нче харыктың атаһы. Әйе. Ничек сөйләшә 345-нче харыктың атаһы? Мана ошылай нисек сөйләшәм, шулай сөйләшәм. Мана театр куклда ул бит, как сказать, если нарочно эшләй башлайың икән, тавышыңды үзгәртә башлайың икән, уже дөрестлек түгел. Уже вранье. Әсхәт ничек сөйләшә? Әсхәт. Хәзер. Эй, малай, сюда шагай. Наша әйтеп сөйләшә. Мин һезгә карыйм да калориятер хөкланып карыйм. Чөнки беренчедән икегез дә шундай талантлыгыз, икегез дә эшегезне яратасыз. Гомумән эш тураһында һез бит Петрушка менән генә эшләмәйсез, шулай да инде. Һезнең бит теге Төрле. ростовой куклар да бар. Ростовой, марионеткалар, планшетный куклалар. Алар бик күп төрле ысынлап та куклалар. Дөресме, ысынлап та буны курсактарның теге колдарында бармактары 5 түгел, 4 икән. Шул дөресме? Чөнки курсактарның гомумән җәнһүрәттә бармактары күренсен өчен курсактарда ла театрда уларның бармактары 4 генә булыр. Яшь кына һәм курсакты ошылай итеп ябештырып кына куялар да. Ул ошылай итеп, мәсәлән, трость курсактарында кайһы вакытта әгәр дә ул бик кәрәкмәһә, ул ошылай итеп кына йөрөй, бергә берләшелгән. Тура эфирдә эшләбез 295-92-72 WhatsApp ханнарда һәйдән карамакта. Бүген бездә кунакта Башкор дәүләт курсак театры артистлары Вадим Габидуллин һәм Рәйлә Гайзатуллина һораударыгыз бар икән, мотлак шылтыратыгыз, чөнки бындай кызыклы һәм балалар һәм максат күңелле кунактар вакыт программасына кирәк килә. Менә балалар дигәндәй
Сез бит яшь түгел, шулай да инде. Икегездә яшь. Рәхмәт. Әмма һеҙҙең күңелегеҙҙә һәр ваҡытта балалыҡ булырға тейеш. Ризаһығыҙ? Әйе. Балалар да бит алдан булмай бөтөнләй. Нисек һаҡлап ҡалырға? Башҡортса нисек әйтәләр? Самый честный зритель. Самый искренний зритель. Улар ялғанлыҡты шундуҡ һиҙеп ҡалалар. Уларҙы... Менә минең өсөшлек... Мин бәлки һеҙгә үпкәләтермен тип ҡурҡам, әлбиттә. Тимәк, ҡурсаҡ театр актерҙары булырға тейеш саҡ ҡына бала һымау. Бала күңеле. Бала күңелен аңлай торған кеше булырға тейеш. Менә минең 3 йәшлек малайым килде. Әгәр дә спектакль оҡшамаһа, ултырыр ине микән ул. Ул менә... Улар менә өлкәндәр бит, ой, уңайһыҙ тороп китеүе, яра ҡарап бөтәйек инде, түләнгән бит инде, тип ултыраса. Балаға һин унда алтын тауҙар вәғәҙә итһәң дә, ул тора ла китә. Репертуарға килгәндә, Вадим, Рәйлә, быйыл инде ҡыҙыҡлы спектаклдәрегеҙ бар. Так. Беҙҙең менә апрель айында 345-нсе, мәңге был 345-нсе тигән спектакль сыҡты. Шунан беҙ театрҙың асылыуына һәм Өфөнөң 450 йыллығына «Ҡыйыу һыуһар» тигән спектакль әҙерләнек, тамаша. Уның режиссеры Ольга Штырляева. Шунан әле... Щелкунчик булды. Ул Щелкунчик менән беҙ яңы театрҙың асы бәрәҙ инде, Алла бирһә, 23 декабрҙә. Башҡорт халыҡ хикәйәттәре бармы һеҙҙә? Бына оҙаҡламай беҙҙең шулай ҡурай сәскәһе тураһында спектаклебеҙ. Һәм бына әлеге мәлдә беҙ репетициянан Һабантуй спектакленән килеп ултырабыҙ. Уның режиссеры Альберт Имамуддинов, пьеса авторы Владимир Аношкин. Иң яратҡан ролдәрегеҙ тураһында һорағандар мына беҙҙең тамашасыларыбыҙ. Иң яратҡан ролдәрегеҙ бармы? Яратҡан ролдәребеҙ. Мына күптән түгел генә ҡуйылған Куница тураһында спектакль. Мин анда отрицательный ролде уйнайым. Змейҙе. Мин бик ныҡ яраттым ул ролде. Мин күптән шундай бер роль уйнаһым килә ине. Һәм дә Мустай Кәрим. Былай, в общем әйткәндә, рольга невозможно подойти не с любовью. Минең иң яратҡан ролем нисек кенә булмаһын, ул Әсхәт. Мин уйлағам, 45-нсе һары. Юҡ, мин Әсхәтте шул тиклем яратам. Мин уның эсенә китеп бирелеп, рәхәтләнеп шунда үләк Республика райондарында ҡыҙҙар, егеттәр һәр ваҡытта ҡурсаҡ театрының труппалары балалар менән осраша. Шулай да инде. Балалар баҡсаһына бараһығыҙ, мәктәптәргә бараһығыҙ. Ул һеҙме йәки башҡа актерҙармы? Әгәр дә Башҡорт дәүләт ҡурсаҡ театры тиһәләр, ул беҙ менә кисә генә Дүртөйлө һәм Кушнарән яҡтарынан йөрөп ҡайттык. Кешеләр йөрөймө балалар? Әйе, Аллаға шөкөр. Көтөп алалар сынатта. Улар сәпәкәй итәләр, шул тиклем ихлас итеп. Мин беренсегә Дүртөйлөлә булдык. Унда беҙҙең Сысҡан менән Бесәй бейеүендә шундай вальс бейеү бара ине, балалар фонариктар ҡуйып, беҙҙе шайтып залдан. Хатта шундай һорауҙар да ҡуйыла. Ниңә бик һирәк йөрөйһөгөҙ тип һорайҙар беҙҙән ҡай ваҡытта. Беҙҙән һорағандар, нисек тауышығыҙҙы һаҡлайығыҙ, сөнки бына һеҙҙә бар бит ике актриса, Башҡортостанның халыҡ артисы, берәүһе, оноттом исемдәрен. Айрат Акрамович, һеҙҙең театрда. Кемән? Ахметшин. Икенсеһе. Шунан һуң Ольга Юрьевна. Бына уларҙың тауыштары шул тиклем йәп-йәш. Нисек һаҡларға мөмкин? Нисек һөйләшергә мөмкин? Һиңә 50 йәш саҡта, 60 йәш саҡта балалар тауышы менән. Ул бит мөмкин түгел. Ул әҙерәк кенә ошибочное мнение, то, что бала тауышы менән. Больше всего ул характерный. Да, эйе. Характерный роль. Характерға эләктең икән, анда тауыш үҙенән-үҙе килеп сыға. Ҡыҙҙар, егеттәр, мин һеҙҙән бер нәмә һорағым килә. Ни өсөн ҡурсаҡ театрындағы ҡурсаҡтар ҡурҡыныс ҡына ул? Был һорауға мин һеҙгә яуап бирәм. Әгәр дә менә сағыштырыу. Фәйзи Гаскаровтың солисттарын ҡараһағыҙ, уларҙың да алдыңа килеп ултырһа. Яҡын килеп ҡараһағыҙ. Уларҙың монондай стрелкалар, көрпөк, биттәр. Мин уны бер нисек тә теге көлөп әйтмәйем, ни өсөн сәхнәнән выразительныйыраҡ күренә. Ут уны барыһын да ашай.
Чөнки менә аларды выразительный итеп эшләйләр, аларның образларын шулай. Һәм сәхнәнән ерактан да менә ул матур итеп булып күренергә тиеш. Менә карагыз, һәр вакыт ала теге сиде 45 сагырыкта сәгать генә булмайды инде, уйнап булмайды инде. Менә еланды уйнайһыгыз. Һез уйнайһыгыз икенче башка шундай кире рольләрдә, кире персонажларда. Балалар ничек кабул итә? Әрдәшмәйдәрме? Кыскырып әрдәмәйдәрме? Ул безнең Менә шул ук куницалар, балалар бик нык шул еланга яман итеп нителәр, куницага помогать итәргә тырышалар инде. Вот әйдә, давай победи. Артан ошайтып балаларын кыскыралар. Бunda тип Кыскыралар. Менә яңгы мидилгә килгәндә әле һездә төзелешләре бара, уның адагына якынлашып киләһегез. Рәхмәт инде. Исмат рәхмәт итәргә кирәк. Чөнки күптән күрелмәгән ремонт һәм быга тигән булмаган ремонт. Филәгә курсак театрына. Яңгы сәхнәгә һез бана 4 елга арнап кайгы-хусар әзерләйһегез. Унан башка спектакльләргә дә бар. Ошо спектакльләр менән һез сит яктыра сыкканыгыз бармы? Бына төрле конкурсларда катнашканыгыз бармы? Исмат Өфөнең Башкорт дәүләт курсак театры ул һезгә ничә ел? 75 елмы? 92. Әле менә быел 92 ел дәвамында ул үзенең традицияларын һаклап килә дигән. Бына әле фестиваль дигәндәй, менә әле безнең коллегаларыбыз Владимир калаһына фестивальгә сыгып киттеләр, Теремок спектаклен алып китеп баралар. Менә шулай. Әле генә студияга керә алдыннан алар белән һөйләшеп кенә алдык. Без урында теге үзебезнең Казанда гына кайнап ултырмайбыз. Аллага шөкер. Менә Санкт-Петербургка барып кайттылар. Башкортстан көндәрендә күп Мин күрдем һәм онда. Интернетта күрдем. Кызлар, егетләр, минең һорауым бар. Бына бар ошла Петрушкала. Петрушкала. Унан бар марионетка курсакта. Унан бар теге ростовой бейик куклалар. Бына бу ошо ростовой дип аталар. Юк, бу тростевой. Юк, бана кийим. Кийимдә ростовой, Бана теге таяклы курсакта. Бана буларла Петрушка. Юк, булар Петрушка түгел, бул ни инде? Бул планшетник. Юк, Петрушка нәт кулын тыккан. Кайны тыккан. Кайны менән уйнау рәхәтерәк Рәйлә Вадим. Кайһы курсак менән уйнау рәхәтерәк. Мин исендә әйткәндә планшетнан яратам. Мин тростевой менән. Мин нигә тростевойды яратам? Чөнки Бул кыйык хусаранмы? Юк, бул Царь Салтанов сказка. Нигә тростевой ул более выразительныйрак. Аның менән мин яратмайм планшетты. Минең билем авырта башлады. Тростевой кукла ул һин аның, әйбәтрәк күренә ул һиңа, үзеңә артист буларак. И связь ныграк менә кул аша бирелгәс, кукла менән связь ныграк. Минең өчен Мин планшетты яратам, унда 3 кеше рәхәт, һин 3 кеше менән бер курсакты терелтеп карайлы дип мин шуңа взаимодействие. Сәхнә артында снапта ул 3 кеше бер ничек спектакль алдынан ашамайбыз дигән. Без форманы тотабыз. Бер теге Рәшидә төсен әйтәйин, мин 18 яшьлек костюмалы һәм нисек Рәшидә апа дип һорагам, ул әйтә, бер азна буе ашамайм бер алдынан. Без дә шулай ашамайбыз. Бuna сәхнә артында әлбәттә зур сәхнәләр уйнау рәхәтерәк инде. Авыл сәхнәсендә ул бәләкәй генә бер бина, мәктәптә бигрәк тә бuna ошонда һәйе буламы бөтәһеләр бергә? Безнең бар шундый спектакльләр, кайда 6-7 персонаждар, алар бөтәһеләр Бер сәхнәлә тора. Бер сәхнәлә ростовый куклалар, ошондый маскалар. Кызлар, егетләр, зур рәхмәт килүегезгә. Мин һезне яңа иҗади мизгел белән котлыйм. Һәм 20 декабрьдә мотлак барырга кирәк буласак, һезне күргәс минең исламда курсак барып күргем килде. Зур рәхмәт сезгә, Вадим. Тамашачыларны көтеп калабыз. Зур рәхмәт Вадим, зур рәхмәт Рәйлә. Һау булыгыз, уңышлар сезгә. Хөрмәтле достар, бүген бездә кунакта Башкорт дәүләт курсак театры актерлары Рәйлә Гыйззәтуллина һәм Вадим Габидуллин булды. Тап улар 92-нче иҗат мизгелен асырга яйынган Башкорт дәүләт курсак театры турында әйләнделәр. Студияда Галим Яныбатуллин, мин һезгә хәерле кичәр теләп хушлашам. Һау булыгыз, кичегә димен.